Ноябрь ахырына кадәр Казанда Балтырганны бетерергә. Шәһәрнең Совет районы бу эшкә 2 миллион сумга кадәр акча бүлеп бирә. Сосновский Балтырганы, ягъни борщевик нәрсәсе белән куркыныч. Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шундый. Килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Башта ачыклык кертик әле, чөнки Балтырганны, ягъни борщевикны инде бу очракта төрле кеше төрлечә аңлый. Ул элек инде авыл хуҗалык культурасы булып саналган 2015 елның гыйнварыннан. Ул инде әлеге культура булудан туктый һәм аны шүп үлүннәре реестрына кертелгән. Аерма бар монда, Кадрия ханым? Менә элеккеге Балтырган һәм хәзерге Балтырган турында сөйләшкәндә. Сез әйткәнгезчә, 2015 елга кадәр аны үстергәннәр һәм авыл хуҗалыгында хайваннарга ашатырга әзерләгәннәр, туплаганнар, силоз, сенаж шикелле кулланганнар. Әмма ләкин аны ул бер заман контрольдән чыгып киткән. Чөнки аның орлыгы бик күп. Бер чатырында бу үсемлек чатыр сыман чәчәклеләр семьялыгына керә. Аның чәчәк төркеме чатыр формасында, анда 500-дән артык орлык өлгерә. Ел сайын бу бер чатырда. Бер үсемлек ул әллә ничә чатыр барлыкка китерә. Һәм шул орлыклар бик тиз таралганга күрә, алар төрле урыннарда төпләнеп китәләр. Юл буйларында, нинди булса да су буйларында бик киң үсә башлый. Шул бакча территорияләрендә дә үсәләр алар. Һәм бу бездә үскән үсемлекләрне кысырыклый. Үсәргә ярек бирмәй. Безнең үсемлекләрне үсәргә бирми һәм бездәге экосистемаларны боза. Рөстәм әфәнде, бу чыннан да проблемамы безнең өчен? Һәм аның зыяны чыннан да әле бәлки без аңлап та бетермибезме аның турында? Ул безнең өчен зур проблема, аның 5 кенә 100 түгел, аның 20 меңнән алып 100 меңгә кадәр орлыгы булырга мөмкин бер үсемлектә. Шуңа күрә әгәр дә бер күзалдыгызга китерегез, бер үсемлекне без вакытында чабып ташламыйбыз икән, димәк, киләсе елларда безнең инде 20 меңнән алып яңа үсемлек барлыкка килергә мөмкин. Аның зыяны турында күбрәк аның составында, Балтырганның составында бар фурокумариннар. Фурокумарин ул тәнгә тигәннән соң тирегә тия икән, ул сразу кышкан шикелле чагу сизелми аның. Вакыт узганнан соң ул тәнгә тигән урын кояш нурларына эләккәннән соң, ультрафиолетка эләккәннән соң, шуннан соң инде менә шул ожог дип әйтәбез, шундый нәтиҗә килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә тәнгә тигән чиракта, иң беренче чиратта ул урынны юдырырга кирәк әлбәттә. Аннары соң мөмкин булса аны кояшка чыгармаска бәйләп куярга кирәк иде. Җиң кулда була икән, җиңнәрне төшерергә кирәк. Аннары соң аның куркыныч яклары, аэрозоль формасында булса, ул тын юлларын кысарга мөмкин. Әгәр дә күзгәләгә икән, шул кояш, солнечный ожог аркасында кеше сукырайырга да хәтта мөмкин. Моны кешеләр белеп тә бетермәскә мөмкин, чөнки шул бакчаларда күп бит әле ул. Гизәрфән, аннан бөтенләй кутылу юллары бармы, ничектер? Әллә бу чыннан да аның бит орлыклары турында әйтеп биттеләр. Менә монда әгәр дә шулай җайлы тарала икән, ул бик уңышлы гына дип әйтик инде, үзе өчен үсә башлый икән. Аннан кутылып булмый дигән сүзме бу? Бу әлбәттә инде бу үсемлекнең, бу бит инде менә 2000 елларны ул игелгән, әйбәт силослы культура буларак, шул исәптән Көнчыгыш Европа илләренә таралган, Польша, Германия, Эстония, Украина илләренә. Һәм бу үсемлек партенокарпик үсемлекләргә. Беренче елны ул тамыр системасын җибәрә, аннан соң үзенең яшел массасын үстерә. Икенче елга исә чәчәк атып орлыклана башлый. Бу көрәшкәндә шуларны исәпкә алырга кирәк. Менә безнең Россельхозцентр филиалының белгечләре күрсәткечләре буенча 2012 елны ул 109 гектарда гына таралган булган республикада, 2018 елны ул таралган 600 гектар мәйданны уже биләгән, 2020 елга 1000 гектардан артык мәйданны биләгән дип исәпләнелә. Безнең республикада күбрәк ул таралыш алган Питрәш районында, Биектау районында, Балташ, районда һәм көрәшергә икәнен. Гамил әфәнде, без барыбер ачыклык кертеп бетермәдек әле. Менә монда әйтәләр, халыкны ачлыктан коткарган Балтырган дигән фикерләр яңгырый. Ул Балтырган белән, менә бу Балтырган бит инде бер үк Балтырган түгел дигәнне аңлатам. Юк, монысының бит ни
Кояшлы вакытта тәнгә тисә агулы тәэсире бар. Шуңа күрә аны ашамыйлар. Әтегесе бик сирәк очрый, халык ашаган, ачлыктан коткарган. Әле дә аны халык бик яратып ашый, ул кичкенәрәк була инде. Шул Татарстан халыклары кухнясында кулланылган балтырган көпшә дип атыйлар аны кайбер авылларда, диалектларда. Ә монысы менә читтән, Кавказдан, сез әйткәнчә, көнбатыш ягыннан килгән агулы балтырган. Бу безнең республика эчендә тулайым куркынычлы үсемлек булып тора. Гөлханым, чыннан да, әгәр дә без монда безнең бүленешне алсак, кайларда күп ул, ни өчен анда күп ул әлеге балтырган һәм ниндирәк эш алып барыла аны юк итү буенча? Менә әйтеп үтелгәнчә, инде Россия ул хуҗалыгы үзәгенең белгечләре безнең менә шушы большевикның таралуы буенча комиссиясы төзелгән һәм шушы комиссияга кергән һәм инде безнең нәтиҗәләр бүген бу күрсәткечне 1000 гектарга кадәр таралган дигән мәгълүмат, статистика бара һәм бу безнең күпчелек Балтач, Питрәч, Саба кебек районнарда таралган. Гомумән алганда Татарстанның 43 районының 29 районында инде бу большевик киң таралган. Әйе. Моның таралу сәбәбе дип инде ул безнең нәрсә әйтәсе килә, менә әгәр дә аның тарал үсешенә карасак, әйбәттәге әйтәләр бүгенге заманда умные часы дип. Менә бу очракта без бу үсемлекне дә бик акыллы дип әйтәбез. Акыллы үсемлек дип әйтәсе килә. Ни өчен дигәндә, чөнки аның беренчедән симәнәләре үзен менә бу теге массовый, әгәр дә без бүтән торак җирләрдән ераграк урнашып үсә торган булса, biz аларны гербицидлар белән тиз генә юк итә алган булыр идек. Ул менә бу безнең большевик, ул безнең күпчелек нәкъ менә су яннарында, халыкның территориясе янында үсә. Һәм теге әле ул безнең су яннарында да тигезлектә генә түгел, нәкъ менә ниләр тигезсез таулы җирләрне күпчелек сайлап ала ул. Әйе, ташландык җирләрне һәм анда керү мөмкинчелеге дә авыр. Шуңа күрә бу очракта инде без әлбәттә глифосат куллана алмыйбыз. Глифосат составында глифосат булган препаратлар куллана алмыйбыз. Гербицидлар, кызганычка каршы, Россиядә әле биологик гербицидлар теркәлмәгән, алар юк. Һәм менә шунлык белән инде менә ул безнең киң рәвештә тарала. Халык үзе борчыла микән, Рамил әфәнде? Менә әгәр дә без инде кешелек өчен куркынычын белгиләп үттек монда, әлбәттә, башка үсемлекләргә дә әле ул үсәргә ирек бирми анда. Ташландык җирләр аңлашыла, ләкин кеше торган урыннарда да күп бит ул әлеге балтырган. Халык үзе гомумән әлеге мәсьәлә турында уйланамы, ничек уйлыйсыз? Алмаз, беренчедән мин шуңа гына басым ясыйсым килә, менә әйттеләр бит инде, аның тарихы бездә булган тарихы сугыштан соңгы еллар, менә 40-нчы еллар ахырында ул безгә килеп кергән терлек азыгы буларак дип инде. Мин кызганычка хәтерле үзем хәтерләмим. Үскән вакытта да колхоз аны чәчеп үстергәнен, әмма ләкин ул вакытта орлыга килеп кергәч, ничек ул менә шушы 2010 елдан соңыннан ныклап тамыр җәя башлады. Соң менә шуның турында гына уйлап карагыз. Аңарча бит большевик турында уйламадылар да, ул Сосновский менә балтырган турында. Бернинди теге көрәшү турында да уйламадылар. Хәзер миллионнар түгел. Хәзер инде менә акча түгәләр соңга. Чөнки бер генә мәсьәлә монда, авылда мал күп иде. Елга буйларында ул уйлап карагыз, сарыкның артыннан бер нәрсә калмый. 5 кырып сибереп торды улаларны. Менә хәзер әйтәбез, шауып торырга микән? Әгәр дә әлбәттә шауып торсаң, шалга тотып, ул әзгенә үсеп чыкты, тагын шабасың, алай итеп тә көрәшеп. Әле күбрәк тә үсәргә мөмкин ул чапкан сайын. Күбрәк үсми. Аны үскән берсен шауып барсаң, менә аны сарыклар бит инде яшь вакытта ашаган, шулык бузаулар да ашаган инде, терлек азыгы бит инде ул. Аны юк итеп торгандар. Шуңа күрә андый проблема булмаган дип әйтәсе килә инде. Хәзер икенчедән халык әлбәттә борчыла. Менә мин бер генә әйтеп китәсем килгән сүзем шул, очрашырга туры килде авыл җирлеге башлыгы белән. Хәзер кем икәнен әйтеп тормыйм инде. Машинасыннан чыкты, куллар бәйләнгән, бинтланган, әйме, йөзләр бинтланган, мәйтәм, нәрсә булды? Сугыштан кайтасың менә син. Юк, менә узган атнада да кунаклар киләсе булгач ди, балтырган чапкан идек, менә шул большевикны чапкан идек ди. Менә шуның галәмәте бөтен тәнен урап алган. Шуңа күрә бу авыл халкы өчен дә әлбәттә куркыныч тудыра. Балалар бар бит, балалар белмиләр, балалар тоталар. Шуңа күрә бу 2 еллык үсемлек диделәр. Менә хәзер минем информациям, миңа бирелгән мәгълүмат буенча, менә хәзерге вакытта агулау башланды. Әйттегез бит менә игелсез дә. Агулап кына бетереп була микән, гербицидлар сиптереп кенә. Менә кимендә белгечләр әйтүенчә, аны
үсеш чорында вегетационный период дигән кимендә 2 мәртәбә авылларга кирәк диләр инде. Теге орлыкчыкка бөрләнмәсен дип. Ә менә безнең Арча районында гына аны әле яңа гына агулап чыктылар. Чөнки башта Биектауда шөгыльләнгәннәр инде, аннан соң гына килеп җиткәннәр, ә ул инде чәчәк атып теге орлык куярга да өлгергән дип әйтәсез. Хәтта җирне эшкәртергә кирәк дигән фикерләр дә бар. Бу хакта нәрсә әйтәсез? Беләсезме, нәрсә әйтәсе килә? Менә сез бик дөрес әйттегез. Аның менә бу борщевикка каршы нәкъ менә 20 сантиметрга үскәнче бөтен эшне башкарырга кирәк. Аны яки әйтеп үткәнебезчә инде, әгәр дә ул елгалар янында икән, аларны механик усул белән эшләргә инде. Менә иң мөһиме ул безнең 20 сантиметрдан артмаска тиеш. Менә шушы вакытында әгәр дә аның эшләтеп торсак, еллар дәвамында ул бер генә тапкыр алып атып бетә торган әйбер түгел. Еллар дәвамында шушы вакытны күз уңында тотсак, ул аңар каршы бәлки көрәшкә сүзеңгә аз гына каршы киләм. Менә ул бит агротехник чараларны үзең әйткән теге тигезсезлекләрдә бик кулланып та булмый аны. Яз көне туган җир тапшыруында бер Казан кулибинен күрсәттек. Пульт белән идарә ителә торган шапкыч эшләгән ул. Без аны күрсәттек, ул кызыксынсалар авыл җирләрендә. Рамил, бездә дә видео бар, бергәләп карыйк әле нәкъ менә әлеге видеоны. Данная платформа оснащается косилкой, мульчером. Платформа печән шапкыч һәм ваклаткыч белән җиһазландырылган. Сосновский балтырганы белән көрәштә бу бик уңайлы машина. Аның хикмәте пульт белән эшләвендә. Оператор 100 метр ераклыкта торып, аның белән идарә итә. Димәк, үсемлек кешегә бернинди зыян китерми. Кулибиннар гына коткарып калган бу очракта, Рамил. Менә төрлесен кулланырга кирәк. Әгәр дә тигезлекләр икән, гербицид белән эшкәртергә кирәк 2 мәртәбә соңга калмыйча. Бездә бит теге акча бүленеп бирелгәч тә ул килеп җитми, урыннарга тикле бүленеп бирми тиешле оешмаларга. Алар килеп җитә алмый вакытында. Монысын да кулланырга кирәк. Гербицидны да шулай дип көрәшмәгәндә, моның белән көрәшеп булмый. Менә капка төбендә дә үсә бит ул. Ну, авыл кешесе дә иренмәсен, шалгысын тутып чыксын да, әз генә үстеме кыркысын. Ә менә тулайын балтырганнан котылып буламы, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны ноктасы тапшыруы балтырганга каршы көрәш турында сөйләшәбез бүген. Һәм монда төрле чаралар инде әйтелде, ничек көрәшергә кирәк дип. Хәтта бит узган ел штрафлар системасын кертергә дә тырыштылар. Шул ук монда юридик затларга 30 мең, анда шәхси затларга, физик затларга 3 меңдән башлап. Мондый методларда булышачак микән, Гизер әфәнде, ничек уйлыйсыз? Беренчедән, мондый методлар булышсын өчен әйбәт, һәм шулай ук дип әйтгәндә штрафлар законлы рәвештә салынсын өчен җир хуҗаларына. Безнең битендә һәр участокның, һәр җирнең үз хуҗасы булырга тиеш. Аның хуҗасы булмаса, ул предприятие яки физик затларга бирелмәсә арендага яки милеккә, аның хуҗасы булып теге авыл советы җирлекләре тора. Үзидарә органнары. Бу очракта аны карантин теге чүпләннәр исемләренә кертергә кирәк. Мин белүемчә, бүгенкесендә Россиядә ул әле Сосновский балтырганы кергән дә инде. Чүпләннәре реестрына инде 2013 елда. Әмма дә ләкин карантин исемләренә кермәгән. Шуңа күрә керсә шикелдә шикелле. Анда штраф салырга булыр иде. Һәм Россельхозцентр тоже шулай ук белгечләре теге үзләре финанс ярдәм алып, хөкүмәттән дип әйткәндә әйбәт излекле эш алып барырлар иде. Нинди система, Рөстәм әфәнде, нинди булырга тиеш? Монда җитәкчелек карарга тиешмәне, махсус органнар тикшерергә тиешме? Кешеләр үзләре бит инде әлбәттә һәркемдә инде үзенең ихтыярыннан чыгып, чалгы белән чыгып чаба алмый, бигрәк тә ташландык җирләрдә миңа нәрсәгә кирәк ул дияргә мөмкин. Һәм ни өчен әле мин кулымны чагып йөрергә тиеш дип тә уйларга мөмкин. Менә кем шөгыльләнергә тиеш моның? Безнең менә җирнең дөрес кулланышы буенча Россельхознадзор дигән оешма тикшерә. Миңа калса, бу мәсьәләне дә алар карарга тиешләрдер. Алар карамаганда димәк. Но алар карамагында булырга тиеш. Монда бит штраф системасы ул әлбәттә бәлки нидә булса нәтиҗәләргә китерер, бәлки әле безгә аның штраф кына түгел, стимулирующий шундый нинди дә булса да чараларында карарга кирәктер. Ну, хәзер генә мин сезгә әйтә алмыйм, нәрсә булыр. Мин каршы киләм бу фикергә, чөнки штраф салып кына мәсьәләне хәл итеп булмый бу очракта. Менә күпме җирләрдә күргәнем бар, ул бит кешенең бакчасында үсми. Хуҗалыкның, ире хуҗалыкның басуында үсми. Аны эшкәртеп торалар, анда үсә алмый ул. Монда шул ук авыл урамы, елга буе, авыл җирләр кемнеке? Авыл җирлеге башлыклары. Авыл җирлеге башлыкларын яклап әйтәсем килми минем. Әмма ләкин таякның авыр башы штраф салган очракта авыл җирлеге башлыкларына төшәчәк. Аларның бит инде
Казналары шулай ук теге Менә бу очракта былай дип әйтәсе килә, әгәр дә үз җирләр авыл хуҗалыгы үз идарәләренә карый икән, әйме? Бу очракта бюджеттан финанс ярдәмен бәлки аларга бүлеп бирергә менә шушы районнарда. Менә исәпләгәнчә гектарында шул теге Балтырганы юкка чыгарыр өчен 17 мең сумга хәтлек чыгымнар таләп ителә. 1000 гектар дип әйтеп бит әле, 17 меңне тапкырласак 17 миллион дигән сүз ул. 19 елны ул бүлеп бирелгән булган, әмма кем тендерны тоткан, ул баш тарткан аны үтәүдән. Чөнки ул аны эшли алмый үзе генә, аның эшчеләре дә күп булырга тиеш. Ә монда җир үзәгәләрдә дә бүлеп бирсәң әйбәт шуларга. Аның кешесе дә бар, мәсәлән, кешесенә түләргә мөмкин, авыл кешесендә ялларга мөмкин әйбәт. Шул кеше иртә яздан караңгы көзгә кадәр менә шул шауып торып юкка чыгарып торса, чәчәкләндермичә. 5 ел буе шуны алып барсаң, миңа калса Балтырганны җиңәргә була. Балтырганның Себернекен түгел, Сосновскийны. Әйе, фәнни яктан да килергә кирәктер. Сәгъди ханым, сез ничек уйлыйсыз? Нәрсәләр эшләргә була монда? Шул яңа технологияләрне бәлки кулланыргадыр. Ишне җайлаштырып буладыр бит, без бүген 21 гасырда яшибез дип әйтәбез. Без нәрсә дип экологик яктан карасак, әлбәттә химик методларга каршы килер идек без. Химия бит инде ул биологик гербицидлар түгел әле пока безнең. Шун химия, ул глифосфат. Алар башка димәк үсемлекләргә зыян һәм табигатькә. Бүтән үсемлекләргә дә зыянлы, кешегә дә зыянлы, ул суга да үтеп керә, ул тиз генә таркалмый, шуңа күрә ул бик куркыныч бер яктан. Механик юллар белән үзегез әйткәнегезчә, менә күп кеше уңайсыз урыннарда, конечно, бернинди механик чалгы белән дә чабырга бик читен. Биологик юллар эзләргә кирәк. Беренчедән, мин студентлар белән без аны өйрәнеп караган идек. Нинди биологик юллар белән каршы торырга була бу Балтырганга, Сосновский Балтырганына. Әмма ләкин бездә бернинди хайван, бернинди бөҗәк аны ашамый. Шуңа күрә аның каршы торучы биологик йырткычлар да юк, паразитлары да юк, бөҗәкләр дә юк. Мен файдалы ягын әйтеп китәр идем. Менә безнең авылый башладылар бит, әле яңа гына. Умарташы булып кына әйтәм инде монысын. Үргән кортларны менә шул соңгы августның 15-ләрендә бу вакытта рапсында агуламыйлар, бәрәнгә агуламыйлар. Менә шул вакытта кортларга алдалар җиткән. Ә ул бик яхшы бал бирүче Меданус икән ул. Менә агулаган вакытта умарта кортларына эләкте быел. Димәк, анда да бал алалар инде. Менә монда төрле методлар турында айтты, ханым, бүген нәрсәләр кулланыла монда? Ниндирәк методлар һәм ниндирәк файдасы дип әйтик аның? Тулайым бит 100%лык нәтиҗәгә ирешү булмыйдыр әлегә? Юк, монда инде әйтеп үткәнебезчә нинди метод. Монда бары тик 2 генә метод. Менә шул ук кала безнең әйтеп биологик гербицидлар юк. Бүген көндә Россиядә, Россия Федерациясында юк исә инде безнең мәсәлән чит илләрдә биологик гербицидларны күптән кулланалар, бездә ул юк кызганычка каршы. Һәм ул инде безнең әлбәттә яки без кулланабыз, әлбәттә инде яңадан ассызыклап үтәсе килә, рөхсәт булган җирдә генә, шул ук халыкка якын җирләрдә, сулыклар янында ул андый препаратларны куллану тыелган. Һәм инде әлбәттә безнең кул белән эшкәртү генә кала. Менә ниндирәк мәйданнарны каплап була кул белән эшкәртү буенча? Андый күрсәткечләр бармы? Процент ягыннан дип әйтик һәм гомумән тулайы менә яртысынмы, яртысыннан артыгынмы, күбелешенме? Бу мин сезгә хәзер төгәл генә саннарны әйтә алмыйм. Безнең мәгълүмат безнең октябрь аена җыелачак. Төгәл саннар әлегә билгеле түгел. Менә нәрсә генә әйтәсе килә, әйтелде бит, менә кемнәр хуҗа булырга тиеш диелгән бит. Бүгенге көндә 20-нче елда бюджеттан безнең ул акча сумма каралган, 20 миллион бүленеп бирелде, шулай бит. Большевиклар каршы эшкәртү буенча һәм ул нәкъ менә үз идарәләргә бүленеп бирелде. Нәрсә генә әйтәсе кала, моны менә Рамил абый алдан әйткәнчә, бу акчалар вакытында барып җитәргә тиеш. Вакытында. Бездә бит андый акчалар туры килми. Менә аны бит атарга кирәк, нинди тендерны. Анда димәк бюрократик каршылыклар да бар. Гамил әфәнде, сез Балтырган белән үзегез тормыштан ничек очраштыгыз? Менә бу әгәр дә без бизәлеш дизайн турында сөйләшеп алсак. Мәт сорауыгыз менә сез әйттегез, 90-нчы еллар юк иде биме. 90-нчы елларда Татарстан читтә авыл хуҗалыгын сакларга тырышты. Кинәт кенә тирә-яктагы субсидиягә яшәүчеләрдә мәшхәр башланды авыл хуҗалыгында. Иң беренче Балтырганны күрдем Малмыш кырыенда. Татарстан чиге бетә, чык.
Ул, менә сөйләвегез өчен рәхмәт, ул балтырганның матурлыгын күрсәгезсез. Аңарга бөтен бала, аңа белмәгән кеше бөтен кешегә, ул агач кебек үсә, ул бер кәҗә сакалда кебек, аның теге чатырлары шундый матур, тигез. Шуннан Малмыжның киттек мәдәният үзәгенә. Анда аны бизәл төшәргә өлгермәдек, әмма үзәккә кергәник, шунда матурлык өчен ясап куйган. Мен әйтәм, каян тапканнар бу? Монда да су буенда үсә ди, шунда шытран хатын. Шуннан соң Бауман урамында бутикларга күчте бу. Ул балтырганның чатырлары, менә шын зонтик шәмсия ачыла бит, шул хәтле матур. Менә бу көндә тенденция китте, кабат бизәлештә, дизайнда ничегәле коры үләннәр куллана башладылар, камышлар, кукурузлар, әмма балтырган китеп бара. Чөнки сез менә аңлата башлагач, халык каршында балтырган Сосновскийның дәрәҗәсе төште, аны бизәлештә дә кулламый башладылар. Тулайым алганда ул менә 90-нчы елда дизайн өлкәсендә ачылды, тулы бер матурлык символына әйләнгән инде, бер курай сәскәсе дип миндә да шашайдык без ул балтырган Сосновский белән. Илгиз, сез нидер фикергә каршы идегез моңа кадәр? Менә әйттегез бит әле, бит ни дип, хайваннар аны юк итә алмый, ашамыйлар дип. Менә Рамил әфәнде сүзен җөпләп әйтәсем килә. Шотландиядә киресенчә, менә сарык көтүләрен, башта сарыкларны иелендергән шул башчыкны ашарга, һәм шул сарык көтүләрен чыгарып җибәргәннәр шул көтүлекләргә. Кызганычка каршы безнең республикада көтүлекләр хәзер кулланылмый. Менә бүген инде быелгы елны терлек азыгы әз дибез, бит. Менә карагыз әле, кайсы җирләрдә чабылган безнең көтүлекләр, яисә менә шул ук болыннар. Бик әҗидә чабылган бит. Чабылган җирдә ямь-яшел булып тора, анда бернәрсә үсми, матур булып тигез булып. Әгәр дә безнең көтүлекләр артса, теге сарыкчылыкка игътибар атса, авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан яисә хөкүмәт тарафыннан, бит. Бәлки безнең дә көтүлекләр кулланыла башлар, һәм ул балтырган үсми башлар. Ашыймы? Сарыклар ашыймы әлеге балтырганы? Ашый, сарыклар да ашый. Сарыклар ашыйлар. Хайваннар өчен димәк зыяны юк инде. Зыяны юк. Кайдасы гына бардыр Ул монда. бит тәнгә генә тисә, Кешенең тәненә генә тисә, зыян килә. Хайваннар ана Чөнки тотып хайваннарга зыян юк. Алар аны ашый, яратып яшый. Шуңа күрә 80нче елларны аны силос культурасы буларак куллана да башлаганнар инде. Әгәр Анда дә бит без аксым да күп. Аксым, Аксым да углевод күп, витамин да күп, углевод да күп. Аны кайбер авыл хуҗалыгы эшчеләр бик сагынып искә алалар. Ул кирәкле белән. Рөстәм әфәнде, күрәсез, киләчәктә әле бу ниндер бер глобаль проблемага әйләнергә мөмкин безнең өчен. Әйләнергә мөмкин, күз алдыгызга китерегез. Соңгы берничә ел эчендә генә бит, менә ел сайын Россия үзәк мәгълүматлары буенча мәйданнар артканнан арта бара. Геометрический прогрессия дип әйтергә мөмкин. Аның коэффициент размножения дигән күрсәткече бик зур. Әгәр дә без аны хәзер вакытында алынып, тагын Рамил әфәнде әйтеп китте, балкыртлары үлә, аңа каршы эшкәрткәндә дип. Димәк, дөрес эшкәртмәйләр. Шешәк атканда аны эшкәртүдән файда юк. Аны кирәк 20 см булган вакытта эшкәртергә. Мондый булган чараларны да камил кулланырга кирәк, вакытында кулланырга кирәк, ничек тиеш, шулай кулланырга кирәк. Шул вакытта без әлбәттә аны җиңә алабыз. Әгәр дә тиешле-тиешсез чаралар белән генә без аңа каршы көрәш алып барабыз икән, бу проблема бик зур дәрәҗәләргә җитәргә мөмкин. Менә бу биологик гербицидлар ничек уйлыйсыз? Проблеманы шулай хәл һәм тизләштерергә сәбәпче була аламы? Оладыр дип уйлыйм, чөнки бүгенге көндә гомумән экология мәсьәләсе бик киң тора. Шуңа күрә бу мәсьәлә бу өлкәдә менә биологик гербицидлар булдыру өстендә әлбәттә безгә ныклап эшләргә кирәк гомумән. Һәм тагын бер әйбер генә өстәп үтәсе килә, менә әйтеп үттегез бит, шәшәк аткан орлыклар барлыкка килгәнче безгә эшләргә кирәк дип. Әгәр дә инде без менә бу орлык вакытында да аны кисеп атабыз икән, без менә бу мәсәлән симәнәләр барлыкка килде, әмма өлгереп бетмәгән бит, бу очракта да аны җирдә калдырырга ярамый. Чөнки менә аның тагын бер үзенчәлеге, ул безнең орлык җиргә төшкәннән соң җитлеге бетә. Җитлеге бетәргә мөмкин, теге шау баттымда бетте түгел, аны яндырырга кирәк. Менә шу суларны куллансак, инде әлбәттә нинди дә булса нәтиҗәләр күреп. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Тулайым безнең тапшыруга да, әлеге темага да, Рамил әфәнде, менә балтырган белән көрәштә нәрсә таян ноктасы булып тора? Таяну нуктасы нәрсә булып торсын? Менә һәр кемнең шушы әйтте бит Рөстәм дә, җаваплылык кирәк. Җаваплылыкны тотып, тоеп эшләргә кирәк. Акча күчкән очракта да аны вакытында тартмыйча, сузмыйча вакытында эшләргә кирәк. Димәк, бу очракта хәтта үсемлеккә дә бик җитди карарга кирәктер, әгәр дә вакытында шул ук балтырган белән көрәш башламасак, ахыры аяныч тамамлануы ихтималы да зур.
Исәнлектә күрешергә ясын.